32 август КВН командасы. Сәхнәдә җәйге кәеф, урынсыз бер кем калмас. Чаллыга килдек без барсын җиңәргә. Каршы алыгыз, 32 сәхнәдә. Җәйге йөрәкләр хәзер Чаллыда китте. Ә хәзер әйдәгез карап китик Салават Фәтхетдиновның иң куркыныч төше. Бәхетле булып кайгы күрмә. Сагышларга Юк! Юк! Күз алдыгызга китерегез, әби аштан күчтәнәчләр алып кайта. Әби, әби, син миңа күчтәнәчләр алып кайттыңмы? Әйе, менә. Әби, бу нәрсә? Ничек инде нәрсәне? Бәлеш, өчпочмак, мандарин, киви, сметана. Ә менә кайбер сыйныфларда бары тик отличниклар гына укый. Так, тактага чыга. Тактага чыга. Тактага чыга. Мисбахов. Фуагра, тирамису, чизкейк. Әлфия апа, Әлфия апа, Әлфия апа. Ә инде белгәнчә, Илназ Сәйфуллин һәм Шакур бик яхшы дуслар. Әйдәгез карап китик аларның тормышыннан бер вакыйга. Рәхмәт сиңа, Илназ! Син миңа бик булыштың, шундый авыр вакытларда 2000 биреп тордың. Безнең дуслык мәңгегә булып калыр. Киләчәктә дә шулай по-братски булышып тор. Юк, бу көннәр кабатланмас. Ну, Илназ! Бу көннәр кабатланмас. Ну, Илназ инде! Бу көннәр кабат... Ә менә кайбер урамнарда менә шундый футболистны күреп була. Домой! Вернулись! Домой! Әби, тагын бер гол кертим инде. Нинди гол? Өйгә кайт дигән. Домой! Зинатулла Билелетдинов Россия-Финляндия матчының икенче периодыннан соң раздевалкада. Так, егетләр, ничек без уйныйбыз, ә? Ничек уйныйбыз? Икенче период, ә без җиңеләбез, аңлыйсызмы? Аңламыйсыз. Так, тәрҗемәче кил. Тәрҗемә ит. Так, сарык. Овечкин! Син тагын шулай начар уйнасаң, мин сине Корбан бәйрәменә алып китәм. Так плохо будешь играть, накажут, говорит. Так, плотина төзүче. Бобровский! Син, син иң гүзәл, иң матур, иң көчле. Менә кулларың белән шайбаны кертәсең дә. Аннары, аннары сиңа гол кертмиләр. Афәрин. С тобой все нормально. Так, өченче. Әйе, син. Эй, син! Эх, Зарипов, сине командага алсам, син бит мине генә алдыйсың, ә, аңлыйсың. Чемпионнар булыр идек. Без идеально татар телендә сөйләшәбез. Шуңа күрә без рус поп җырчыларын татар теленә өйрәтәбез. Baby tonight, yeah, baby tonight. Девочка, ночь меня называй. Девочка? Девочка, ночь. Во. Татар теле мәңгегә 32. Рәхмәт.